Хайырлы көннәр дусларым, ничек бәйрәмнәрегез үтә? Яхшымы барсы да? Без киттек Бош калага, Казанга юл тутабыз. Бүген Акбарс сәгать 5-тә Амур белән уйнаячак. Соңгы уеннар бара сезонның. Бүген Амур һәм понедельник көнне Адмирал белән уйныйбыз. Акбарс 4-нче урында бара. Шул 4-нче урында төгәлләр дип уйлыйбыз инде. Һәм плей-оффта Акбарс чыгарга тиеш инде Автомобилистка каршы. Екатеринбургский Автомобилист. Әйдәгез, болеть за Акбарс. Хайырлы кичләр. Әзрәк тамак ялга баларга булдык. Бәйрәм хөрмәтенә карабыдай бирәләр чәй белән. Без бүген Акбарсның Иске сараенда спорт сараена килдек. Чөнки Татнефть аренада игры будущее бара. Шуңа Акбарс бу соңгы уеннарын шушында уйный инде. Бик күңелле, бик әйбәт булачак. Дәмле булсын. Против Грецкого. Погнали. Так, ну-ка. Ну, пытаются дотянуться, не дотягиваются, мажут. Оба мажут. Вроде никто не попадает. Все мимо. Как будто бы, конечно, не комментатор бокс, но, по-моему, все мимо. Так. Хайырлы кичләр дусларым, хоккей бетте, 4-2 белән тәмамладык. Һәм понедельник көнне тагын бер уен калды инде. Понедельник көнне нәрсә дип әйтәсе килә, менә бу цирк янында парковка бар бит әле. Бөтен кеше Кремльгә килгәндә шунда машаларын куя иде. Хәзер түләүлегә әйләнгән. 1 сәгать 30 сум. Бүген бәйрәм көн булганга бүген бушлай булды. Шуңа приложениелар скачать итеп куегыз.